Хайырлы кеш, Шоу телеканалында яңалыклар чыгарылышы, студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Ил күләмендә башкарма хакимият эшчәнлеге буенча Татарстан 5нче ел рәттән 1нче урынга лаек дип табылды. Ил күләмендә республиканың нинди күрсәткечләр алга җибәрә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Тиешле фатирларын алар инде 6 елдан артык көтә. 58дән 02 йорт өйлешчеләре проблемасы ниһаять хәл ителде. Төзелеш скверны юк итә. 39дән 03 йорт яшәүчеләре агачларны кисүгә каршы чыкты. Урамдагы батут һәм аттракционнар куркынычсызлык таләпләренә туры киләме? Балалар иминлеге өчен кем җавап бирергә тиеш? Прокуратура вәкилләре белән рейдта әлеге сорауларга җавапларны Ләйсән Ханова эзләде. Җәйге лагерьлар сезонын ача. Алар укучыларны кабул итәргә әзерме? Хәбәрчебез белеште. 2014 ел нәтиҗәләре буенча республика төбәкләрдәге башкарма хакимият эшчәнлеге буенча 5нче ел рәттән 1нче урынга лаек дип табылды. Бу хакта Россия хакимияте утырышында хәбәр иттеләр. Рөстәм Миңнеханов алып барган стратегия республикага тотрыклы рәвештә үсәргә мөмкинлек бирә. Соңгы 5 ел эчендә Татарстан социаль-икътисади юнәлештә лидерлык позицияләрен ныгытты. Республикада эре инновацион проектлар гамәлгә ашырыла башлады. Россия Федерациясына кергән төбәкләрне бәяләгәндә төп күрсәткеч итеп икътисад һәм социаль тормыш шартлары үсешен алганнар. 3 ел дәвамында республиканың үсешен 11 күрсәткеч буенча бәяләгәннәр. Димәк, Татарстан югары нәтиҗәләр генә күрсәтеп калмаган, социаль-икътисади юнәлешнең һәрвакыт үсештә булуында дәлилләгән. Социологлар республика әлеге исемгә лаек дип саный. Мы однозначно лучшие. Мы входим по некоторым показателям в 7 или в 5 и даже в 3 лучших регионов. Төрле күрсәткечләр буенча без Россиянең иң яхшы төбәкләре арасында 7леккә, 5леккә, 3леккә керәбез. Татарстанга бернинди дотациялар да бирелми. Без барысында үзебез эшлибез. Бездә сәнәгать, нефть химиясе, машина төзү һәм авыл хуҗалыгы алга киткән. Чит төбәкләргә чыгу белән күп кенә негатив факторларга юлыгабыз. Шәһәрдәшләр дә соңгы 3 ел эчендә Чаллыда һәм республикада алга китешләрне сизгән. Безнең алга бара бизнес, яшьләр тырышалар, булдыралар, бизнес ачалар. Государство ничекта булса, нидә каршы бара яшьләргә, бизнес ачу кешеләргә ничекта булса булыша, ниндидер условиялар ставит. Республика көннән көн үсә. Яхшырак инде. Кешегә яшәү яхшырак. Условия яхшы бара көннән көн. Там мир починили, может быть, что-то в течение 3 лет этих. Тынычлык проспектында юлларны төзекләндерделәр, алкоголь сату буенча да законга үзгәрешләр кертеләр, яшьләр эшләсен өчен барлык шартлар тудырылган, эш табуда да ярдәм бар. Хәзер Рөстәм Миңнеханов пушуы буенча республикада 2030 елга кадәр социаль-икътисади үсеш стратегиясе эшләнелә. Республика күләм документ кысаларында Чаллы өчендә аерым юнәлешләр билгелиләр. 20дә 30 стратегиясын булдырыр өчен шәһәр хакимият бинасында атна сайын түгәрәк өстәлләр узачак. Киләсе түгәрәк өстәл пассажир йөртү транспортына багышланган. Ул пәнҗешәмбе көн узачак. Бирдә теләге булган барлык кеше дә катнаша ала. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. 58дән 02 йортын төзеп бетерү өчен 180 миллион сум акча кирәк. Алданған өлешчеләр 1 квадрат метр өчен 2000 сум исәбеннән түләргә тиеш. Бу хакта кичә кич КамАЗ мәдәният сараенда өлешчеләрнең чираттагы җыелышында сүз булды. Исегезгә төшерәм, шәһәрдәшләр үзләренә тиешле фатирларны инде 6 елдан артык көтә. Быел йортны төзеп бетерү икенче оешмага тапшырылды. Бүген инде өлешчеләргә йортны куллануга тапшыру вакыты турында хәбәр иттеләр. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 58дән 02 йортын шәһәрдәшләр инде 6 елдан артык көтә. Химстрой тарафыннан төзелмәгән йортта бүген доступны жилье эшчеләре эшли. Бирдә кирпечтән стеналар өяләр, электр, җылылык һәм түбә ябучылар да параллель рәвештә башкарыла. У нас в бригаде около 12 человек. Безнең бригадада барлыгы 12ләп кеше эшли, күршедә 15ләп эшче. Йорт төзелешендә ким дигәндә 50ләп кеше хезмәт куя. Безнең бригада исә кирпечтән стеналар өю белән шөгыльләнә. Йортта эшләр барышы белән кичә өлешчеләрне дә таныштырдылар. Төзелешне тәмамлау өчен 180 миллион сум акча кирәк. Аның 10%-ын өлешчеләрдән җыялар. Калган 90%-ын хакимият үз өстенә алырга ышандыра. Җыелышта бу мәсьәләне дә күтәрделәр. Родственникам собирают эти несчастные 100 тысяч, да? У меня нет. Остальные 150 миллионов я собираю. Дайте мне гарантию, пожалуйста. Мы перечислим, да, что это вот уверенность.
Түзүчү ишма векиллери айтуынча, йортта планнан тыш канализация турбаларын да алыштырга туры келген. Чөнки алар еллар дәвамында софтан чыгарга өлгөргөн. Хәзер жыллык турбаларын сынау бара. Монда да өстөмө чыгымнар кирәк булуы бар. Мы сегодня ни от кого ни одной копейки не получили. Без бүген беркемнән дә бер тиен дә акча алмадык. Гәрчә төзелешне башлаганда өлешчеләрнең акча җыеп бирәчәкләре турында әйткәннәр иде. Барысында әлегә үз хисабыбызга эшлибез. 57 миллион сум акчабызны тоттык инде. Җыелышта өлешчеләргә тиешле сумманы тиз арада җыярга тәкъдим иттеләр. Төзүче оешма исә йортны инде быел ук куллануга тапшырырга ышандыра. Сократили на целый квартал и решили... Йортны куллануга тапшыру вакытын бер кварталга кыскарттык. Аны декабрьдә файдалануга бирергә тиешләр. Бүген эшләр график нигезендә алып барыла. Тизрәк төгәлләү өчен эш 2 сменада оештырылган. Җыелышта подрядчы оешма вәкилләре дә катнашты. Алар шәһәрдәшләргә үз хезмәтләрен тәкъдим итте. Инде июльдә йортта штукатурлау, буяу эшләре башланырга тиеш. Ләйсән Ханова, Илнар Харисов, яңалыклар. Жолда апрель озағынан башлап 120-ге якын кеше толпаннар кодалуга зарланган. Узган атнада гына уларның соны 80-ге җитте. Белгечләр табигатьтә ял иткәндә сәламәтлеккә игътибарлы булырга һәм тән күренмәслек итеп киенергә киңәш итә. Толпан кодалган очракта кичекмәстән табибка, травматология бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. 9 майга кадәр үк төзүчеләр стадионы һәм җиңү паркы мәйданын махсус катнашма белән эшкәрттеләр. Мәйдан кырые, яр буе паркындагы йөгерү урыны, ял итү базаларында да толпаннарга каршы катнашма сиптерелде. Парклар һәм скверлар елында 70 агачны кисәргә телиләр. 39-да 13 йорты янында 3 катлы объект төзи башлаганнар. Төзелешне ахырына кадәр җиткерер өчен скверны юк итәргә туры киләчәк. 39-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр моңа каршы чыкты. Алар хәтта төзелеш урыны янында кизү тора. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез очрашты. Куймалар кыштан бирле шул килеш ята, төзелеш эшләрен тәмамларга 39-да 13 йортында яшәүчеләр ирек бирми. Күбесе биредә 25 ел яши, скверны балалар, оныклар да куансын өчен утырттык диялар. Полностью весь дом, все подъезды, каждая квартира собирали подписи. Әлеге төзелешне туктатсыннар өчен бөтен йорт подъезд белән имзалар җыйдык. Бу эш берничә тапкыр кабатланды. Документны Казанга җибәрдек, төзелеш эшләрен туктатып торганнар иде. Берничә көн элек төзүчеләр янә эшкә кереште. Эшчеләр койма өчен баганалар утырта башлаганнар. Аларга комачаулар өчен шәһәрдәшләр киз утыручылар билгеләгән. Әгәр коймалар урнаштырсалар, бирдә яшәүчеләргә автомобиль юлыннан яки 25 подъездлы йортны урап йөрергә туры киләчәк. Не будет этой зоны, это у нас не будет кислорода. Әлеге яшел зонаны бетерсәләр, кислород бетәчәк, күз алдына китерегез. Әлеге бина 3нче кат биеклегендә була, 4нче катта түбәсе. Кешеләр ял итәргә балконга чыккач нәрсәгә карарга тиеш. Вот парков, скверов, менә безнең монда хәзер 65 агач инде. Шуны кисәргә җыеналар. Утыртыр урынына кисәргә кушалар. Бу бит инде дөрес карар түгел дип уйлыйбыз без. Без, конечно, сорыйбыз властьлардан, чтобы алар безне ишетсеннәр иде, алар безне хотя бы күрсеннәр иде. 5 этажлы йорт каршысына 3 этажлы беркемдә без анда, конечно, нәрсә салган да әйтмиләр, безгә бернинди документларын да күрсәтмиләр. 39-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр һәр агачка да саннар язып чыккан. Бирдә куакларны санамыйча 70 агач. Узган елның декабрендә төзелеш эшләренә рөхсәт биргәннәр, әмма билгеле сәбәпләр аркасында туктатып торалар. 7 майда әлеге проблема буенча суд була. Хөкем карары төзүче оешма файдасына кабул ителә. Башкарма комитет бу карарны яңадан карап чыгу ягында. Тик моның өчен бер ай көтәргә кирәк. Бу вакытта төзелеш эшләре законлы рәвештә дәвам итәчәк. 39-нчы мәхәлләдә яшәүчеләр якын арада эчке эшләр бүлегенә гариза язарга җыена. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Урамдагы батут һәм аттракционнар куркынычсызлык таләпләренә туры киләме? Балалар иминлеге өчен кем җавап бирергә тиеш? Прокуратура вәкилләре белән рейдта әлеге сорауларга җавапларны Ләйсән Ханова эзләде. Җәйге лагерьлар сезонын ача. Алар укучыларны кабул итәргә әзерме? Хәбәрчебез белеште. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов үзенең 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илфира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов.
Иқтибарыңызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Беренче чиратта акча эшләү максаты, балалар иминлеге арткы планга күчә. Көннәр җылыту белән урамнарда батутлар, төрле аттракционнар барлыкка килде. Аларны урнаштырганда куркынычсызлык таләпләре турында уйлыйлармы? Бала өчен кем җавап бирә? Хәбәрчебез Лейсан Ханова прокуратура вәкилләре белән рейдта әлеге сорауларга җавап эзләде. Пушкин тукталышы янында батут инде беренче ел гына эшләми. Тик биредә быел ул бөтенләй дөрес урнаштырылмаган. Батутны бер яктан чүпчиләгенә бәйләп куйганнар. Аны кечкенә бала да күтәреп карый ала. Янына йомшак матылар да җәелмәгән. Алар исә һичшиксез булырга тиеш. Бала егыла калса, ул аның имгәнмәве өчен кирәк. Батутны карап кешеләрдән акча җыеп торучы егетләр дә үз өсләренә бернинди җаваплылык алырга да әзер түгел. Аптечку где ваш? Не понял. Аптечку. Аптечку? В случае, если ребенок получит травму, как будет извлекаться первой медицинской помощи? Я не знаю. Вы не знаете. Значит, ничего не знаете, ничего не владели. Понятно все. А собственник кто? Как зовут? Сергей. А? Прокуратура вәкиле батутны җыярга күрсәтмә бирде. Аның хуҗасы күренмәде. Ә инде безнең сораштыру шәһәрдәшләр арасында күпләренең балалар иминлегенә җиңел каравын күрсәтте. Мне кажется, безопасно. Куркыныч түгел батут, малай да карап кына тора, барысы да бик яхшы. Не знаю, проверяют или нет. Но я бы доверил только под присмотром своим, естественно. Уж случай был, то, что один ребенок руку сломал. Бер бала батутта егылып кулын сындырган иде инде. Мин баламны биргә җибәрмәскә тырышам. Но на укрепление я, конечно, не обращал внимания. Батутның ничек урнаштырылуын мин карамадым. Әмма балаларга ошый бит сикерәләр, егетләр дә шунда гына басып тора. Батутлар өчен җаваплы кешене табу җиңел түгел. Башта районнардан рөхсәт алына, эшмәкәр сәүдә үзәге белән килешү төзи, акча түли. Аны үзәк электр белән тәэмин итә. Ә инде бала белән фаҗига була калса, бөтен җаваплылык эшмәкәргә йөкләнә. Дмитрий Михеев батутлар белән 2нче ел шөгыльләнә. Ул энтузиастлар бульварында эшли. Рөхсәт алу читен ди ул. Һава торышы начар булса, керем булмый. Ә инде иминлек мәсьәләсен эшмәкәр һәрвакыт беренче планга кую турында әйтә. Ну, вот привязали его очень хорошо, чтобы... Батутны ныклап бәйләдек. Балалар иминлеге турында сүз бара бит. Сабан туен алып чыкканда да аны машиналарга бәйләп куябыз. Үземнең күз алдымда башкаларның батуты өчүп киткәне дә бар. Тик шулай да прокуратура вәкиле бирдә дә түгелсезлекләр тапты. Хуҗага аларны тиз арада төзәтергә күрсәтмә бирелде. Там должно быть прописано... Бирдә тулы мәгълүмат язылган булырга тиеш. Балаларның яшен, санын күрсәтү мөһим. Эшмәкәрнең, коткаручыларның телефоннары күренеп торуы кирәк. Батутның җиргә ныклап беркетелүе мәҗбүри. Кимендә 6 таяк булырга тиеш. Халык күп йөри торган урыннарның тагын берсе яр буе. Бирдә батутны ел саен урнаштыралар. Яр буе мәйданында батут кичке саат 4-тән соң эшли булып чыкты. Һәм без килгән вакытта ул менә шундый хәлдә иде. Эшмәкәр дә, инструкторлар да юк. Һәм бу хәлдә батутның никадәр куркынычсызлык таләпләренә җавап бирү турында сүз алып бару катлаулы. Берничә көн элек кенә Сверскида тиешенчә куелмаган батутны җил чөртеп алып китте. Анда уйнаган 2 бала 10 метр биеклектән егылып җитди имгәнде. Рейд күрсәткәнчә, Чаллыда да мондый хәлләр булмас дип бүген беркем дә ышандыра алмый. Лейсан Ханова, Арат Закиров, яңалыклар. Әлеге батутлар һәм балалар иминлеге турында сюжетыбыз әзерләнеп беткәч, безгә Пушкин тукталышы янындагы батутның хуҗасы эшмәкәр Сергей Максимовский шылтыратты. Ул прокуратура вәкиле тарафыннан күрсәтелгән хаталарны тиз арада төзәтергә ышандырды. Бары тик шуннан соң батут эшли башлаячак дип вәгъдә итте ул. Быел сәламәтләндерү лагерьларында 200 меңнән артык бала ял итәчәк дип көтелә. Бу максатларга республика бюджетыннан 1 миллиард сумга якын акча бүленеп бирелде. Җәйге сезонга Чаллының саулык сәламәтләндерү комплексы да әзерләнә. Саулык сәламәтлек комплексы составына солнечный, крылатый, звездный следопыт лагерьләре керә. Следопыттан кала алар барысы да 3 ай буена балалар кабул итәчәк. Лагерьләрне җәйге сезонга КАМАЗ һәм КАМАЗ жилбыт хезмәткәрләре әзерли. Алар төзекләндерү эшләре алып баралар. Күбесенең балалары биредә ял иткән инде. Монда минем малайларым ял итте. Аларга бик ошый иде. Аларны монда бик күп түгәрәкләрдә йөрттеләр. Балаларга бөтенесенә чиста булсын. Аларга җәй көне күңелле ял булсын өчен монда эш эшләргә килдем мин. Төзекләндерү эшләре барышында биредә 200дән артык карават һәм тумбочка алыштырылды. Хәзер корпус фасадларын тышлылар, керү юлларын яңарталар. Быел лагерьдә 2 километрга якын салкын су турбаларын да алыштырганнар. Балалар килүгә чиста булырга тиеш. Бүтән әйбер юылган, буялган, ямьле булырга тиеш инде безнең лагерьлар.
Шуның өчен без зур эш алып барырга тырышабыз. Биредә ял итәчәк балалар лагерь башлыклары һәм вожатыйлар карамагында булачак. Персонал на данный момент набирает. Персонал җыябыз 3 лагерьнең җитәкчеләре билгеләнде инде. Алар Алабуга һәм Шалның педагогик көллиятләре һәм институтлары белән элемтә саклыйлар, хәзер медицина тикшерү үтәләр. Инспекция комиссиясе лагерьләрне 25 майда килеп тикшерәчәк. Җәй көне саулык комплексы берничә мең бала кабул итәргә әзер. Айгөл Яносова, Константин Величко, Илнар Харисов, Яңалыклар. Курчак театрында өлкәннәр өчен спектакль. Җиңүгә 70 ел тулу уңаеннан биредә Петруша сугышта исемле әсәрне сәхнәгә куйдылар. Тамаша залында тыл һәм хезмәт ветераннары, Ышаныч социаль фонды катнашучылары җыелды. Актерларның уйнавын безнең иҗат төркемендә күзәтте. Хезмәт ветераны Сәрия Кашапова Курчак театрында беренче тапкыр. Сабый бала кебек дулкынлануын яшерми. Гомере Себер якларында узган. Балачакта театрлар юк иде ди Сәрия апа. Театр кукол вообще ишетмәдем. Монда кайткачтан менә юк бит ул. Хәзер менә бар. Хәзер бик сөенеп килеп йөрибез, бик зур рәхмәт. Хәрби кешенең тормышы Курчак аша сөрәкләнә. Петруша башкалар белән бер рәттән фронтка алына, җәрәхәтләр алса да җиңүгә ирешә. Әлеге әсәр аша баш режиссер Батыр бабасы хакында бәян итә. Я рассказываю в нем о своем деде. Әлеге әсәрдә мин бабам турында театр училищесында укыткан мөгаллимем турында сөйлим. Ул да сугышта катнашты. Спектакльдә бераз уйлап чыгару бар. Мин бабамны белми идем. Тамашаны ветераннар балалар сыман күңел биреп күзәтте. Петруша сугышта спектаклен беренче тапкыр 2010 елда сәхнәгә куялар. Җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан бу әсәр кабаттан торгызылды. Айгөл Яносова, Ксения Антонова, Радзакиров, Яңалыклар. Якынлашып килүче ял көннәрендә синоптиклар алмашынучан болытлы һава, яңгыр фаразлый, әмма һава торышы ялларны күңелле үткәргә киртә булырга тиеш түгел. Шәһәрдә күп төрле кызыклы чаралар үткәреләчәк. Шуларның берсе экстрим паркта. Актив шәһәрдәшләр яратып өлгергән әлеге парк шимбә көнне яңа сезон ачачак. Hindistan мәдәниятен яратучылар орган залына бара ала, биредә Кайлаш музыка төркеме килүе көтелә. Тотар драма театры тамашачыларын шимбә көнне 2 хатынлы таксист, якшәмбе хыялый спектакльләрен карарга чакырып кала. Һәм менә вакытларын бөтенләй үзгә һәм мавыктыргыч итеп үткәргә теләүчеләрне буяулар фестивалендә көтәләр. Һәр кемгә порошок сыман буяу салынган төргәк бирәчәкләр. Фестивальдә катнашучылар алар белән бер-берсенә һөҗүм итәргә тиеш. Фестиваль пришел к нам из Индии. Фестиваль безгә Һиндстаннан килде. Элегрәк ул Хария сайын грипп һәм салкын тиюдән профилактик чара буларак үткәрелгән. Чөнки краска табигый ул азык-төлектә кулланыла торган буяу ярмаларыннан ясалган. Шуңа күрә файдалы да. Яңалыклар иҗат төркеме атналыгы өчен төгәлли, ялларыгыз күңелле үтсен, исән-имин булыгыз.